إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең киң рәхмәте белән, юмартлыгы белән иксез-чиксез ризыклар, нигъмәтләр биреп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә җан күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез һәм мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз ирешеп барып торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәндә үзегез белгәнчә күп мәртәбәләр кабатлый тәкъвалык хакында. Эй мөэмин мөселманнар! Тәкъва булыгыз! Тәкъва булыгыз һәм чын мөэмин мөселман булмаган хәлдә дөньядан үтеп китә күрмәгез, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хадисендә әйтә, "Әт-тәкъва һа-һуна" дип әйтеп, Күкрәгенә өч тапкыр төртеп күрсәтте, ди. Тәкъвалык ул монда, дип әйтте, ди. Калебтә, дип әйтте, ди. Тәкъвалык белән әгәр дә кешенең иманы баеган булса, ул кеше котылды. Кад әфләхә мән тәзәккә. Котылды шул кеше, ди, вәгазьләнгән кеше, ди. Вәгазьләнеп, шушы вәгазь белән әгәр дә гамәл кылса, шушыны тормышта күрсәтсә, тормышта гамәл кылса шушы аңлаганы белән, вәгазьләнгәне белән, бу кеше ди котылды ди. Җәһәннәмнән кемнәр котыла ди? Фәсәюҗәннәбухәл әтка. Котыла ди шул кеше, тәкъва булган кеше ди. Шуңа күрә җәмәгать кешедә тәкъвалык төрле-төрле булырга мөмкин. Түбән дәрәҗәдәге булган тәкъвалык һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дәге булган тәкъвалык. Ягъни урыс телендә ул богобоязненность дип әйтелә. Аллаһ Тәгаләдән курку. Ләкин нәрсә өчен курку? Аллаһ Тәгаләнең каршысында кылынган гөнаһларың өчен Аллаһ Тәгаләдән курку, үзеңнең гөнаһларың өчен һәм кыямәт көнендәге хәлләрне күз алдына китереп, куркып, шушыларны уйлап, менә бу кешене тәкъвалыкка алып бара торган әйбер. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Иттакиллаһа хайсума кунта ди. Кайда гына булсаң да тәкъва бул ди. Кайда гына булсаң да тәкъва бул. Син әтиең, әниең янында, янында, янында булган вакытта, әбиең, бабаң булган вакытта, мөселманнар окружениесендә булган вакытта тәкъвалык күрсәтергә мөмкинсең, ягъни тышкы яктан. Ләкин чын тәкъвалык яныңда беркем дә булмаган вакытта, үзең ялгыз гына калган вакытта күренә. Ялгыз гына калган вакытта адәм баласы нәрсә эшли? Яки мөселманнар җәмгыятеннән китеп, чит илгә киткән вакытта, Үзең генә калган очракта син нәрсә эшлисең? Аллаһ Тәгаләнең карап торганлыгын, күреп торганлыгын сизәсеңме? Анардан оялу бармы? Менә бу җәмәгать шушында күренә кешенең тәкъвалыгы. Ә юк икән, мөселманнар янында ул мөселманнарча, Ләкин әзрәк күрмәгәннәрен сиздең икән, белмәгәннәрен сиздең икән, бер адәм баласы да синең тирәңдә юк һәм сине шелтәли алмыйлар, ачулана алмыйлар, упрекать итә алмыйлар, шайтан килә дә әйтә, әйдә мөмкинчелектән файдаланып кал, аннары тәүбә дә итәрсең, Аллаһ Тәгалә гафу итүче бит ул, дип әйтеп, сине котыртса бозыклыкка, җәмәгать, бу кешенең, димәк, тәкъвалыгы юк. Ул тышкы яктан. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер аятны укыды сәхабәләренә. Җомга саен без ул аятны укыйбыз. Нәхл сүрәсенең 90-нчы аяты җәмәгать. Инналлаһа я'муру бил адли вәл ихсани вә итаи зил курба вә янһа анил фәхшаи вәл мункари вәл бәгъи я'изукум ләгалләкум тәзәккәрун. Аллаһ Тәгалә өч төрле әйберне әмер итә. Тәкъвалык билгеләре, җәмәгать. Тәкъвалык билгеләре. Өч төрле әйбердән тыйган. Әмер итеп, боерык булып килгәне Инналлаһа я'муру дип килә. Я'муру әмер итә, боера Аллаһ Тәгалә. Нәрсәгә боера ди? Инналлаһа я'муру бил гадли. Гаделлеккә, справедливость. Гадел булырга бөтен җирдә. Хатының белән дә, балаң белән дә, күршеләрең белән дә, сатканда, алганда, кешеләр белән мөгамәлә кылганда гадел, тигез. Берсенең байлыгына карап, анарга йомшак мөгамәлә күрсәтү, байлыгына карап, дәрәҗәсенә карап елмаю. Ә теге аның кебек бай түгел, ләкин анарга начар карыйсың. Бер кеше килде базарда, базарга сата, базарда син сатып торасың. Бөтенесенә дә менә шушы куелган әйберләреңне алып бирәсең. Мәсәлән, җиләк-җимеш булсын. Килде дустың, тукта ди, мин сиңа хәзер яхшысын бирәм ди. Кереп китә складка һәм анарга урысча әйткәндә отборный әйберләрне генә алып чыгып бирә анарга сатып. Ә калганнарга, калганнарга рәттән. Ләкин үзенең дустына аерым алып, бу җәмәгать гаделсез бу. Моның өчен адәм баласы сорала. Гомәр ибн Абдул-Азиз радияллаһу анһу бишенче халифә, тугрылыклы. Халифә булгач, өстендәге затлы киемнәрен, чөнки дәүләттә хәерчеләр күп, фәкыйрьләр күп, өстендәге затлы киемнәрен салып, фәкыйрьләр кия торган кием кигән. Һәм патша сараенда тора торган матур утыргычны тәхет дип атала. Аны чыгарттыра, ул алтын көмешләр белән, асыл ташлар белән бизәлгән. Нәрсәгә ул монда әрәм булып тора ди, аның нәрсәгә кирәге бар ди. Казнага тапшырыгыз, ул мөселманнар файдасына булырга тиеш. Ит китерәләр, каршысына ит, Тәмле ризык, ул бит патша, җәмәгать. Һәм сорый шул вакытта, минем дәүләтемдә, ди, сез мине, ди, теләмәгән өстенә, ди, өстемә, ди, йөк йөкләдегез, ди. Миңа җавап бирегез, минем дәүләтемдә, ди, бөтен кеше дә ит ашый аламы, ди, ит ашау мөмкинчелеге бармы, ди, минем дәүләтемдә. Юк, диләр. Барысы да ит аша алмый, ашый алмый. Ни өчен? Фәкыйрьләр. Алыгыз минем каршымнан итне, ди. Дәүләттәге бөтен кешеләр зәкятләр белән, гаделлек белән тәртип урнаштырганнан соң, бөтен җирдә гаделлек булгач, фәкыйрьләр калмагач, өйләнмәгән егетләр калмый. Бурычлы кешеләр калмый. Ахырдан җәмәгать килеп әйтәләр, менә безнең шуңа менә зәкятнең акчасы калды. Шушыны нишләтәбез? Бодай сатып алыгыз һәм тауларда ачык урыннарга бодайны сибеп чыгыгыз. Әйтмәсеннәр, мөселманнар яши торган җирдә кошлар ачка үлә икән дип әйтә. Әйткән. Менә бу җәмәгать ул патшалар өчен генә түгел, ул һәрбер кеше өчен мөһим булган әйбер. Инна Аллаһ я'муру бил адл. Балалар арасында. Нугман ибн Башир радияллаһу анһума сахабә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына әтисе белән килә. Бу сәхабәгә әтисе бүләк иткән бүләк. Шушы баланың әнисе әйтә, дөрес эшләмәдең ди, башка балалар да бар синең. Бар, мин риза түгел синең бу эшеңнән ди. Аллаһ илчесе янына бар һәм ул хөкем итсен. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына киләләр икәү. Нугман ибн Бәшир Һәм әйтә, әй Аллаһ илчесе, ди, мин шушы улыма, ди, шушы улыма бүләк иттем, ягъни хезмәтче бүләк иткән була, хезмәтче. Ягъни кол вакыты, коллар заманы, мин бүләк иттем, ди, анарга, ди, хезмәтче. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, бөтен балаларыңа да бирдеңме? Ди. Бөтен балаларыңа да бирдеңме? Әллә аерып берсенә генә бирдеңме? Анарга гына бирдеңме? Юк, анарга гына ди. Кире кайтарып ал ди. Бүләгеңне кире кайтарып ал яки бөтенесенә дә бир ди. Шунда җәмәгать шушы мәшһүр булган хадисне әйтә, Иттакуллаһа ва адилу бәйнә әүләдикум ди. Аллаһка карата тәкъва булыгыз. Тәкъва булыгыз, Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз, Аллаһ Тәгаләдән оялыгыз һәм балаларыгыз арасында гадел булыгыз ди. Тигез булыгыз. Шуңа күрә җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәтта аяк киемен кигән вакытта ике аягыңда да башмак булсын дигән. Берсе өзелде икән, мәсәлән, бавы өзелде яки төбе төште, киеп йөрерлек түгел. Кайберсен, кайбер кеше берсен киеп бара, икенчесен икенчесе белән яланаяк бара. Алай түгел. Яки икесен дә ки, яки икесен дә сал. Аякларга да хәтта гаделлек кирәк дип әйтәләр галимнәр. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә инде, бер генә башмак белән шайтан йөри ди. Бер генә аяк киеме белән шайтан йөри. Шуңа күрә җәмәгать бер аяк киеме бер аягыңда бер төрле, икенчесендә икенче төрле дә булмасын. Ягъни бер төсле булсын. Ягъни бөтен җирдә гаделлек Аллаһ Тәгалә әмер итә. Инналлаһа я'муру бил адли вәл ихсани. Кешеләргә яхшылык эшләгез ди. Кешеләрнең иң яхшысы, иң хәерлесе кем? Кешеләргә файда китерә торган. Кешеләргә файда китерә торган кеше. Ихсан, тагын икенче төрле ихсан бар, хайваннарга карата яхшылык эшләү. Иң зур ихсан, ихсан яхшылык эшләү, Аллаһ Тәгаләгә карата. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен генә кайда гына булсаң да, Аллаһ Тәгаләнең күреп торганлыгын белүең һәм шушылай эшләү бу ихсан дип атала. Ихсан тагын әти-әниеңә карата. Әти-әниеңә карата яхшылык эшләү. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва бил валидәйни ихсана". Әти-әниегезгә карата ди, йомшак мөгамәләдә булыгыз ди. Ихсан. Вал ихсан ва итаи зил курба һәм тагын өченчесен әмер итә, үзегезнең якыннарыгызга, туганнарыгызга карата йөрешү белән. әмер итә, ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Аларга ярдәм кулы сузу белән. Туганнарыгыз белән аралашуны Аллаһ Тәгалә әмер итте, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, ике гөнаһ бар дөньяда, ди. Дөньяда. Шушы гөнаһ өчен Аллаһ Тәгалә дөньяда вакыт туп җәзасын бирә икән. Ике гөнаһ. Ахирәттә дә калдыра тагын. Мәга мә йәддәхируху фил ахира. Ахирәт көненә дә тагын калдыра. Дөньяда да бирә. Нәрсә өчен? Туганнарыннан аерылган өчен. Икенчесе явызлык ди. Кешеләргә эшләгән явызлыгы. Кешеләргә эшләгән явызлык аркасында дөньяда җәза килә һәм туганнарың белән араны өзгәнгә күрә җәза килә. Бу өченче әмер җәмәгать. Беренчесе гаделлек, икенчесе ихсан, яхшылык эшләү, өченчесе туганнар белән элемтәдә булу. Нәрсәләрдән тыя Аллаһ Тәгалә? Ва янһа ганил фахша. Фәхешлектән ди. Нәрсә ул фәхешлек? Без аны гел зина дип кенә аңлыйбыз, чөнки зина кылучыларга фәхишә дияләр, диябез. Ул дөрес чыннан да шушылай. Ләкин фәхиш ул сүгенә торган, әшәке сүзләр әйтә торган кеше. Аллаһ Тәгалә тыйды ди әшәкелектән, әшәке сүзләр әйтүдән ди. Бөтен әйберләр фухш, фәхешлек. Гайшә радияллаһу анһу анһадан сорыйлар Аллаһ илчесе хакында. Пәйгамбәребез Аллаһ илчесе ди, ләм якун фахишән вә лә мутафахишән. Фәхишлекне эшләүче булмады ди. Фәхиш сүзләр сөйләүче һәм фәхишлекне начар сүзләр әйтүче, начар гамәлләр кылучы булмады ди. Бер вакытта да. Базарларда ди, кеше белән ди, кычкырышып, акырышып йөри торган кешеләр арасында булмады ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Вә янһә анил фәхшә вәл мункәр. Вәл мункәр кеше арасында оялмыйча эшли торган кешеләрнең гөнаһлары мункәр була. Аллаһ Тәгалә шуның өчен шушы мункәр булган эшләрдән тыярга кушты. Әгәр дә кеше яшереп эшләсә, җәмәгать, ул әле мункәр булмый, ә мункәр була, Кешеләр аны күрә, ул кешенең гөнаһысын, ул кешенең әшәкелеген, ул кеше эшли торган харамнарны, аны башкалар тыярга тиеш. Бу икенче әйбер, тыелырга тиешле әйбер. Һәм өченчесе вәл баги, аның турында әйтеп уздык. Туганлык җепләре белән килде. Явызлык. Кешеләргә явызлык эшләү. Кешеләргә начарлык эшләү, кешеләрнең рәнҗешен алу. Менә бу боларга карата Аллаһ субханаһу ва тәгалә җибәрә дөньяда вакытта газапны. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: Я'изукум. Аллаһ Тәгалә үзе сезне вәгазьли ди. Әгәр дә шушы вәгазь белән, шушы аят белән кешеләр гамәл кылсалар, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешәләр. Я'изукум ахырдан әйтә, ләгал я'изукум ләгалләкум тәзәккәрун. Бәлки сез шушы вәгазьләрне ишетеп ди, вәгазьләнерсез, вәгазьләнерсез, калебләрегезгә керер ди, бәлки уйлар, уйланырсыз, фикерләрсез ди, вәгазьләнерсез ди Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Менә җәмәгать шушы Нәхл, умарта корты дип атала, шушы сүрәнең шушы 90 аяты белән җәмәгать. Гамәл кылыйк. Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы, изге гомерләр һәм изге файдалы гыйлемнәр насыйп итсә иде. Һәм шушы гыйлемнәр белән гамәл кылып, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең рәхмәтенә, ризалыгына һәр барчаларыбызга да ирешүләр насыйп булса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хувал гафурур рахим. Иссамиу дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.